Чираттагы кытлау хатыбыз Зур Чүркле авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен Кече Труев авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Рахмаева Рушания Юнус кызы каршылый. Аны матур гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Равил, уллары Илдар һәм Ринат, киленнәре Нурия һәм Мәрьям, оныклары Ислам, Ләйсән, Җәмилә һәм Камилә котлыйлар. Яраткан абыстаем минем. Шушы килеш кенә дип эндәшәм мин үземнең 40 ел элек яр иткән сөекле хатыныма. Теләкләргә күчәр алдыннан иң әүвәл рәхмәтләремне белдерер идем. Рәхмәт мине ир итеп шын хатын була алганыңа. Мине бәхетле итеп 2 баламны, күз нурыбызны бүләк иткәнеңә. Рәхмәт көннәремне якты, көннәремне тыныч үткәрергә мөмкинлек биргәнеңә. Рәхмәт җаным гел янымда булып, парлы гомер итүнең ләззәтле тәмен татытканыңа. Күз нурым, җанымның ләззәте. Киләчәктә дә шулай озын-озак бергәләп, матур гына гомер кичерик. Аңлыйсыңмы? Безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы. Әле шулай бик күп еллар бергә яшиселәр булса иде тагы. Аллаһы Тәгаләдән берне генә сорыйм. Саулыктан аермыйча, безгә тигез, парлы гомер бирсен иде. Бәхетле бул алтыным. Кадерлем син минем, бердән-берем. Шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син. Син бит минем язмыш биргәнем. Син өчен күңелебездән туган көнең белән тәбрик итәбез. Өебезнең нуры булып, сәламәт һәм бәхетле булып, безнең бәхет шатлыкларыбызга куанып, бик озак туган йортыбызның утларын сүндермичә яшәвеңне телибез. Тәннәрең сызлау газапларны күрмәсен, җаның тыныч, урының түрдә булсын. Әниебез, безгә яшәү өчен көчләр истәп, үзеңнең акыллы киңәшләрең белән ярдәм итеп яшәүләр насыйп булсын. Безгә биргән яхшы тәрбияләрең өчен, йокысыз төннәрең, ару белмәс беләгең, нурлар сибеп торган йөзләрең өчен рәхмәт. Әниебез, мең яшә, сөенеп яшә, син безгә бик кирәк. Сау, сәламәт, шат һәм көләч бул. Иксез-шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен. Сиңа юллыйм теләкләрнең изгеләрен. Әни диеп дәше шундый рәхәт. Рәхмәт, әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде, әни бәхилләтеп. Хөрмәтле Рушания Юнусовна, юбилейгыз мөбарәк, тавыныгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итегез. Bilsәм идем, кәй уйларың, кояш балкыган
sho'ra